Баймактың Шторм баскетбол командаһы еңү менән Баймакка кайтты. Уларда һәр вакыттагы тантаналы шарттарда каршы алдылар. Улар Түбәнге Новгородта Россия чемпионатының суперфиналында илебезнең иң көчле командалары һәм Кыргызстан, Монголия командалары менән уйнаны. Шторм баскетбол командаһы Кемерово, Монголиянан Улан-Батор, Иваново, Санкт-Петербург, Новосибирск һәм Нелидово калаларының көчле уенчылары менән бер майданга сыкты һәм һөҗүмтәле уен күрсәтте. Бөтәһе 20 команда, шулар арасында якташларыбыз Россия кимәлендә 7нче урын яулап кайтты. Әйткәндәй, суперфинал йомгаклары буенча иң яхшы 4 уенчы исемлегенә Шторм командаһынан Элиза Исмәгыйлова инде. Команда барлык авырлыктарга, уен майданында алынган ярәхәтләргә бирешмәй лайыклы сыгыш яһаны. Нижний Новгород қаласында 20 команда, Россияныкы, Монголия һәм Кыргызстан катнашты. Шул 20 команда арасында безнең Баймак кыздары 7нче урынды яулап кайтып келәләр. Без куанабыз. 7нче урын 20 команданың Россия арасында тоже бик көчле команда.